Оңнан. Шпага, хыжым! Болды. Ең мұхимі, мақсатын ұнытмасқа. Өзіңе бір уколды алмышы, мүмкін қадар көбірек өзіңнің дұшманыңа қадарға. Мүмкін қадар көбірек дұшманыңа. Тұрмышта да шылай жігітлер. Язмыш дегенің әр вақытта шағарға, қадарға ғана тұра. Қорқмасқа, яраланмасқа, әр вақытта ауырлықның көзіне туры қарап, бірінші ғыжым етерге керек. Аңнашылды ма? Шылды. Шалда түгел, аңнашылды. Біз бұлдырамыз. О, мұхимет болды, ойын тренировка. Айтмады. Бар мен сенің бүгін. Екінші юлы қарарбыз әлі. Индира, 17 тапқыр шалтыратқан. Шолтыратмайсың ма не? Душтан шыққа шалтыратырбыз әлі. Бірер жидді хәл болса, ұзақ түгел бет сұрап ал. Жидді хәл болса, бәлкі амбразураға сені ташларғадыр, Алло, Индира. Камиль Сеншо, біз бит бірге Мальдиваға барабыз. Сіздер бізден баян барасыз. Бір отельда тұрашақпыз. Алло, Индира. Бір жемле біләңін айт әлі. Сіздің әти әнейінде біздікілерді барашақ. Камильдің бүтіні біз бірге барабыз. Шуны айтыр үшін меңа 17 тапқыр шалтыраттың ма? Ярар, мен әлі вақытым yok. Давай, пока. Ае клубта. Айдар ма? Ана общага бойында қалдырам. Аха. Аңлашылды. Аха, давай. Аңладым дейм, давай. Пажар ма әлі? Яңға елға алар да Мальдиваға жиынады. Бір отельға. Как будто мен білмейм. Алло, Лениза. Менің офисқа тезіне солып шығасы бар. Ұзақ тұрмайым. Оннан біргелеп кебітке барырбыз. Шынайны сіңлім шын. Сын бүгін ялкын анда бір кімді yok. Ұзақ тұрмайым. Көрші қызына деп ваучерлар, билетлар кіріп аласы бар. Ну, ярар. Фәдис, сіз нәрсе кабинетта қондығыз мәлі? Ғафу ет мен, Луиза, ғафу ет. Меннен нешләп ғафу етінірге? Әлі нәрсе болды мен ағам. Еп-еш қызлар бармақ білән шақыруға келіп жетәдір. Әмин аларыны қуам. Фәдис, өзігізге шығыз. Сізнің интим тұрмышығыз мені бітінне қызықсындырмай. Менға офисын бекілерге керек. Луиза. Фәдис. Әминға сен керек. Іштәсің, сен керек. Кері қақма мені зинғар. Әшін яратам бітін күні. Сен деп ұт етіп берем бітінді. Сен бет саташам. Нешмейсіздер жибәрігіз баратасыз. Олайса сөзімні тыңнағыз жибәрігіз. Ғафу ет, Луиза. Ғафу ет, мен бет сені... Шығып кетігіз. Мен бет сені шынлап та яратам. Шығып кетігіз. Сен бет бірәу күнәс, Луиза.
Әйе, сіңлім. Документларымны ұзағырақ ізледім, шуңа сұңладым. Сіңлім. Basınız. Eydegiz basınız birge. Kırt yemettigini. Noy. Telefonlarını kır. Kır. Mene. Ot. Şef. Kuşkoylar. Bilip sıylanığız. Noyla boyğız stipendiyasını sizge dep soqlap qana tuta. Zarplatsın bizni suylarga. Üzüme de işte. Sizge rahat. İkigizde iş toptığız. Mingine ol. Nişe bildiruga şoltirattım. Ye, iş saati turu kelmeye özüm. Qaralım. Bizning ishda tegishashin iskirt chaqlaytib yurib turgan bir tutay bor bitami? İyi. Bir kun ko'rdik seni shuni. İyi. Nindi tutay bo'lsin. Yep yaş bitel ol. Mine şu şunday tırnaqla. Şunu aytasingmi? Shu endi shu. Qarandosh chaqli tirnog'i bilan telefondan ne bo'laydi turibdi. Ne bo'laydi? Ye, nişlegen şul tutay, aytib bitirmedin bit. So'ngi butun bo'lakka ko'sha. Onun o'rnina seni olsalar tegashga borg'ach bilishimiz? Nişikşe bulur idi. Biz senin bilen birge salondağı bütün telefonlarını bir günde satıp bitirir idik. Noil. Boşlu da indi o'zing. Tekniga ertaga suzirga. Tezroq bilishirga kerak. Aydasan, erta bitali yetishamiz. Shulay bo'lg'ach, borig'iz tezroq borig'iz. İdi. Asin. Qo'rqma. Men yo'q deb aydilat tutib boshamas o'zingni. Men hozir общага qaytib kelam. Andan fotostudiyaga ish kuta. Ish. Bugün senin işin... İşim var. Bugün de var. Ertaga de var. Borig'iz. Ketdik olaysan. Tabii sumkağızını ko'rsatыңыз әлі. Чигызны ko'rsatыңыз. Abi mında bit mandarin yok. Tölemişigine çıkıp sızmakçı ediniz ha? Niye tülemişigine çıkayım deyindi ulum. Estağfirullah. Niye tülemişigine çıkayım deyim balakay. Sizin ulığız tügül. Күн сайын bir qarağa табыла. Ұятсызлар. Мынды кибетке шуның ішіңіне ерилер дайындалар. Oy Allah'ım diye korak bolayım dey. Tramvayda yanımda oturup kaytkan katın mecburiylep tutturdu. Ebi dığa kılırsan, yana yıl köştenesi bula diye. Ey, olmaz kadar tırışkanıyım balakayım. Politsiyaya siler sansın. Administrasiyaga uzabıda ediniz. Tuktağız, Edem tuktağız. risvay ettiniz mi? Siz niye bu evini qoraklıkta ayıplısınız? Siz hanım kirek bana yerge kısılmağız. Siz abi uzağız. Ay Allah'ım, ayağım tartmağanı şu yaltıra okulu kibitke kırıge deyip eytip, şu ipi kirek dipkine kırıge deyip. Ebikey, kuz geçlerinden emge tukma. Administratorunu çakırız eli. Nige siz bana prikaz bergen tonda daşasız. Kısılmağız.
güzel. Delilsiz yola yakkan. Mine şu sumkada. Şahitlersiz aktarıngan için sizge nerse. İşinizden kulu yakşırak mı? 50 ştraf bilen qutulmakçı bulasız mı? Нәрсе башкаларга кишиге җитмәгәч, шушы мискин әбигә бәйләнергә булдыгыз, әйме? Премия аласыгыз килдеме? Эш күрсәтәсез димәгәйме? Ә бит сезнең битте. Менә мондый мандариннар бөтенләй юк. Ничек булмасын? Юк бит. Мин бит әле генә карап килдем. Әйдәгез үзегез дә карагыз. Ая, карыйм әле. Бездә Марокканыкылар гына. Бездә мондый мандариннар юк. Булар бит беришеп беткәннәр. Әбекәй, син борчылма. Теләсәң үзләре өчен полиция чакыртачакбыз. Менә шул вакытта инде пусть разбирают. Ниткән полицай, йөрәгемә копты, урамга чыгыйм әнә. Әбекәй, әби. Сез кайда ерак яшисезме? Бәлки сезне илтеп куяргадыр. Юк, рәхмәт кызым. Мин менә монда шушында гына торам. Рәхмәт. Гына шумлыгына каршы гомергә бу магазинга йөрми торган идем. Ипи кирәк дип кенә шушында крәс иттем бит. Яра борчылмагыз. Менә моны ал әле. Яңа ел күчтәнеше булсын. Юк, кызым, рәхмәт. Мин сезгә булай да дуга кылырмын. Әдәм рисуаеннан коткардыгыз бит. Аллаһы Тәгалә тәннәрегезгә саглык, башыгызга зиһен насип итсен. Бик зур рәхмәт әби. Шулай да ал әле син. Ал. Акчам бар минем кызым. Киявем белән кызым ай сайын җибәреп торалар шитилдән. Тиленә дә кагалмыйм, җыеп барам. Картлык көннәрендә туган илләренә әйләнеп кайтырлар әле, үзләренә кирәк булыр дим. Миңа нәрсә? Үз пенсиям үземә ипи белән сөткә җитә. Ялгыз башка тагы нәрсә кирәк? Опа, нәрсә булды? Юк, бер нәрсә булмады, сеңлем. Син бүләкләрне үзең генә илтәле. Мә, Опа, хәлең начармы синең? машинаны ал да, сеңлем, барысы да яхшы, борчылма. Инде бармыйм. Икәү барыбыз әле качмый бит. Юклай, сеңлем, иркенләп кенә йөр. Мин кафега кирип утырам. Роза белән скайптан сөйләшеп утырырмын. Аннары монда килергәме соң, апа? Сөйләшербез, бар ди. Ярар. Бик зур рәхмәт сезгә. Исән сау булыгыз. Тырышып эшләрсез дип өметләнеп калам. Алла бирсә, белмәгәннәрне Наил өйрәтер. Шулай бит, Наил? Өйрәнәсең, борчылма. Ярар, уңышлар сезгә. Рәхмәт бик зур. Беренче зарплатадан мин сине кыздырылган бәрәңге белән сыйлыйм. Ярар, шул ук көнне исеңә төшерермен. Я нәрсә, киттекме? Әминәгә шылтыратабызмы? Ул фотосалонга барам дигән иде бит. Шулай шул. Ә нигә зарплатаны көтергә? Әйдә Макдоналдска. Әлегә мин сине сыйлыйм. Әйдә соң. Тик бүген мин сине сыйлыйм. Ә синнән табада кызган бәрәңге. Ярый. Кызый, сине шәһәр буйлап чәчкәннәрме? Минем арттан шымчылык итеп йөрисеңме? Синең кайгы ди монда. Бәйләнмә әле. Монда син минем машинага килеп бәйләнәсең түгелме? Күземә нәрсәдер кергән. Көзгегә карамакчы идем. Кызый, Әминә елый киреп. Ая, брол, күрсәт нәрсә кергән. Кит әле. Нишлисең, үзем алам мин аны. Аш күзеңне дим, психопатка. Искә кара. Сулгарак.
Mene ekenmiş. Kırfık kırgan ekenmiş. Qarayın Ezo. Uf, rahmet. Yaşisilerim kelip gitti. Progress. Başta bitime marojnoy bilen sıladım. Hazır rahmet eylesin. Demek alga kitiş var. Көп сөйленме, рахмет имеш. Сенің машина екенін білсем, мәңгі тоқталмас едім. Ярты шақырым ура бұзған болар едім. Тілini bergensin ha Xuday. Yarar, tağım bir yaxşılığım teysin. Otur, iltip uyarım. Жүлер мәлләсин, қоя илтәсің. Міне пішағыға қойтып жеттім бит инде. Сен мені мұнда күт, қазір мен білен сөйлесем. Не прошло и полгода келіп жеттің. Кім бұл қыз? Коллега. Камиль, мен шынлап сұрайын. Мен де сен шынап айтам. Студентка Айдарның сыңары. Аның білен бірге субъективті. Bir de Айдар білен түгіл. Так, сұрауларым бітсе? Бітмеді. Башланағына әлі. Рахмет, Альбина. Рахмет етіңіз. Біздегі шартларны сіздегілер білән шағыштыра тұрғанда түгілдер инде. Брюссельда да социаль қортлар ерті шул шамарақ. Мен ішлей тұрғаны сөзде yok, жер білән көк айырмасы. Андағы бараныстыларны көрсәгіз. Миллиардершылардыр инде. Әйе шул, аларның машиналары, замыклары, миллионлар білән нәйсәплене. Нәрсе деп қортлар йортына келелер екен. Ғажеп. Үстіңнәрі білән аралашырға, сөйләшіргәдір инде. Ондағы 70-80 яшьлек қаршықларның покер ойнағаннарын, яйсе кеш машинада жилдіріге шығып биткәннәрін көрсәгіз. Әбізді еш қынамында ләккәнләрінен балаларын ғайыпләрге яраталар. Еғайса bu әбейлер, бабайлар яш шағында не шешкен, шуны ұра. Түрлісі бардыр инде. Ғамыр тезгіне өтмәс кебек, яшілікті бір қойшанда бітмәс кебек. Ішігіз, рахим етігіз. Яшілікті ерден ерге, хатыннан хатынға секіргенлер, балалары, туғаннары қараған, үгенилері өстірген. Қартайғаш ислеріне түшіргендер түшіруін, бала тәрбиелеуін, бала өстіруінің нәрсе екенін. Мұнда келі өлеккеш. Ондыларына мұнда келі өлеккешті ақыл кірмеш ұланың. Онсы шулай. Кеше менен бір әбейімізні күйеуге бердік. Жиде ерге бардым, бірсіннен бір жүн болмады deyip зарланып келген еді. Қой арададыр, мұнда 8-шісін электірді. 70 яш өзіне. Абал. Бары бір қызғанам шыл миналарына. Жылы көрмей өскен балалар да, міне қортылық күнәрінде ғайлә жылысына тілмірген әбей бабайлар да бек қызғаныш бет. Келішем, жан жалсынан мәхрум биталар. Көзлерін көрген сіздір. Хаммәсінің көзінден индедір қолтырау. Әйтерсің, салқын буран ортасында отырып қалғандар.
Айдар, ишетем. Кімні? Қытай қызы. Қатнашам дейді. Жырлый. Жырлый дейм. Мен қоям білемінде. Мен бит қытайша аңламайм. Яз. Тайнанай. Әу? Ялсу ханым. Фотосессияға. Бүгін міне? Жоқ, менің смена түгіл еді. Ярый. Келем әлбәтте. Рахмет. Әу? Әттей! Сәлем! Вахтер ма? Кіртір. Мені ме? Әні етмішли өті дә, біті дә білі. Қазір түшем әтей. Әтей! Қызым! Не қалысың? Сен қаман шошаса вышыл әлі? Әбәу, нәрселер түйеп келдім шул шақ. Нәрсе дейп, машинада болғаш қызым. Ит, бәрінге, ең нәрселерді пішіріп тақты. Мәтат әлі, мәне мұнда йомырқа дейді бұғай. Әмәне бұл сумка майылге, еме? Әтис кетірді. Біз мұны нешік ашап бітірерге тиеш. Сессия бүтсе ауылға қайтып кетеміз бит. Білмеймін де. Әнең тұтырды шында, қайын білейм. Ярай, қызым, айда біз бұларын орнаштырайық. Андан соң сен маған болған қазан көрсетерсің, еме? Менің де ішім бітті. Қазан көрмеген кіші дейерсің. Сен бит расайын мұнда боласың. Әтей, бүгін біздің менюда бұтқағына. Қызым, ол бұтқаны бүгін кеш білен өзігіз ашарсыз, еме? Мен өзімнің яратқан қызымны бүгін бір затлы ресторанда сыйлармын деген едім. Әтей, сен антағында ешірақ келерге керек екен. Келем, қызым, келем. Яратқан қызыма нек келмес керек. Алло, исәнмісіз? Бұл клиника мекен? Қызлар айтыңыз әлі зинхар үшін Исмағил Қайымович үзінде ме ол? Шылай ма? Яқшы, бек зор рахмет, яқшы. Әліге паникаға берілерге сәбәплер жоқ. Луиза ханым өзіне де шулай деп айттым бит. Анализ нәтижелері келмеше бір не айта алмаймын. Исмағил Қайымович, көп мағжа сұрасаңызды. Сіңілі, сіз нәрсе? Ленеза дейді кіз мәлесімігізіне? Сіңілім, әгер ғұмырны сатып алып болатырған болса, ханнар, императорлар бүгінде яшарлар еді. Шулайда. Стresslар, қараңғойлар, күні-түні дүния қуылар, жан жылы сізләп телмірулер нәтижесі. Әбет кіші табиғат білән, өз-өзі білән гармонияда яшар үшін яратыла. Міне шуны ұнытамыз. Білемді бит. Тек менің апам білән андай хәл болырға тиіш түгіл еді. Аңлайсыз ма? Ул бит Аллах Тағала кішілеріні түрліше сынай сіңілем.
Неге аптырап қалдыңыз? Сіз нәрсе? Табиб бола тұрып, барысында Аллахы Тағалаға сылтамақшы боласыз мәлі? Сынауларның яхшысы да, яманы да Аллахтан, сіңілем. Апағызға да шул турда ойланырға кеңеш итәм. Сезгә дә? Юк. Сезгә беләсезме? Сезгә табиб түгел. Сезгә мула буласы калган. Ауруларны терелтү сезгә выгодны түгел, шулаймы? Үз кесәгезгә дә, казнагызга да күп миллионнар керә. Алар барысы да терелеп бетсә, шыр ялангач калудан куркасызмы? Алай. Сүзігіз бітсә, китәргә мөмкин. Әгәр дә апағызның саулығы өчен борчыласыз икән, дуга кылып Аллаһтан сорагыз, сеңлем. Бушыгыз. Сіңлем. Апам, білесің нәрсе, мен машинаны yol кырында қалдырған едім. Шықсам, машина yok. Эвакуатор алып кеткен ақырсы. Лениза, борчылма. Борчылма дейм, сіңлем. Әйе, бізде Қазанда хәзер шулай. Машинаны күккә генә асып қойсаң гына инде. Ришатка әйтәм дә, машинаны барып алып кайтыр. Син һәр такси ал да Тетти Лаунж ресторанына кил. Аңладыңмы? Ярар, пока. Как все надоело. Туйдырды инде бу паралар. Камиль, все. Минем түземлегім бітті. Хайда бір кафешка кіріп отырабыз, что ли? Кафешкада қызығырақ дейсің ме? Лекция тыңлап түгел инде. Ну давай, Айдарға сығырыға тұр. Да чё сен все время Айдарны қыстырасың? Бізге икәу генә отырға ярамайма? Айдарның зияны тиеміне. Клёвый малай. Клёвый. Таптың. Петербургтан шышында келіп, общагада яшап ята. Нормальный квартиры снимать етсе бір хәл. Вроде состоятельной семьи. Үзіне ошибит. Зато рахалянып қойнап яши. Фу. Тут актив деп бушқа. Ақша төлесәләр бір хәл. Индира, давай там бір параға барыг әлі. Как-то кафлар да туйдырды. Сәйрләндің сен, Камил. Элек мұндай түгел едің. Қарт бабайлар шикілі сөйләшәсің. Точно бармайсың, да? Точно. Камил. Хотя бы икенче просьбама қаршы келмейсіңдір бит, ә? Сенге клубқа ғына деймін. Қалғаныңа, пожалуйста. Кешке фотосессияға yazылдым. Ондағы яңа ел интерьерін көрсең, Камил. Ну? Короче, икеу барабыз. Индира, күлесің, что ли? Білесің, мен яратмайм мен фотоға түсірге. Яратмайм. Ужасный человек. Симпатичный красавчик и шул кіші фотоға түсірге яратмай. Шыннан да ужас. Әйе, мен шындайым да. Ну, ярар. Камил, всего бір фотоға гына бірге түсәрбіз. Езін де көрсетмейбіз, обещаю.
романтичныйраак та була эле бул. Камил, мага бир конкурс үчүн бик керек. Окей. Ну ладно, окей. Так. Башта мен салон красотыга кирип чыгам, аннары видимый дом янында иштешербиз. Камил, шикарный салон, шулхат муңатладылар. Күрүндү нерсе дейт. Аллахтан сурап дуга кылыгыз имиш. Миңа да шулай диде. Ул бит хәзер үзе 5 вакыт намазда. Ярый, сеңлем. Минем турымда сөйләшүмне онытыйк әле. Сеңлем, әйт әле. Аерылышабыз дигәнең синең капризыңмы? Опам, biz bir-birimizden tuyduk. Дөресрәге мин туйдым. Безнең сөйләшү сүзебездә калмады, беләсеңме? Мәхәббәт күптән юк, романтика турында бөтенләй әйтеп торасы да түгел. Балаларыгыз үсеп беткәч, романтика дип утырмасаң, сеңлем. Гомернең искән җил кебек үтеп бару турында уйласам, йөрәгем шу итеп китә. Бит шул кадәр яратылып яшисе килә. Әни әйтмешле, сине Сашага берәү дә мәҗбүриләп кияүгә бирмәде. Акылыңа кил, татар егетләр бетмәгәндер дип күпме үгетләдек. Япам, Сашында яраткан сыман идемле. Битте бит ул хисләр, хәзер бөтенләй бер нәрсә дә калмады, аңлыйсыңмы? Безнең җаннарыбыз төрлесе төрле җирдә. Минеке бөтенләй куядыр үткәндә адашып йөри. Ә син, сеңлем, бүгенгегә кайт. Хәзерге яшәгән мизгелеңә, үткәннәргә кире кайтып булмый. Беләм дә бит. Тик хәзер җаның туңып яшәгәнче үткәннәр җылысы белән яшәү рәхәтрәк бит, апам. Ай, сеңлем, кемнең генә җаны җылы эзләмәсен. Эй, жүләр дә инде мин, апам. Студент вакытында Зиннурны ташламаган булсам, Абау, берәүнең яшьлеге искә төшкән. Күлмә. Исеңә төшкән түгел, мин аны унытканымда юк әле. Беләсеңме, мин аны контакттан эзләп тапканнан бирле гел күрәсем килеп тора менә. Элеккегечә аның янында басып, кочагына сыйынып торасым килә. Жүләр дә инде син, Лениза. Апам, кара әле, ул хәзер шундый матур айган, элеккегә караганда да матуррак. Шын ирләр төсе кергән аңа хәзер. 4 балам бар дип прикинь. Абау, сөйләштегезме ни? Юк, контактта үзем яздым. Күрешәсем килә дидем. Ә ул? Кунакка кайтыгыз ди. Ирең белән кунак булып китерсез ди. Сикреп төшмәде инде, димәк. Күрешсәк, төшер иде әле. Элеккегечә янар пешәр, төшәр иде. Ай, сеңлем, исеңә төшер, күпме әйттем сиңа, Сашаның вишневый девяткасына, күн курткасына алданма дидем. Ул вакытта бит Зиннурның ашханәгә кереп утырырлык тиеннәре дә юк иде. Хәзер маҗара эзләүдән мәгънә юк, сеңлем. Һәр кешенең тормышы көйләнгән. Үтенеп сорыйм, сеңлем, менә шул көйне үз кулың белән боза күрмә. Ә минем менә, апам, бөтенесен пыран-заран китереп, яңадан башлыйсым килә. Үземне яраткан, һәм үзем яраткан кеше белән тилереп яратыласым килә, апам. Ай, Лениза. Ya kızım, bana tişörtünü kurasın mı senin de kendine? Ha? Әтей, bu бик крутой ресторан. Ne işlep? Biz şimdi ben krutoy örtüklü mü ne? Дөрес әйтәсең. İyi de gittik. Әтей, сине кинодагы дамочкалар шикелле култыкласаң буладыр бит? Elbette kızım. Ne de gittik. Зиннур? Кем?
Әйдә, қызым, отыр. Ох, мындағы тәмлүшкәләр. Мин эшкә киткәнче ничекләр ашап җитешербез? Җитешербез, қызым, җитешербез. Бердән бер шунма. Кайчан булса да мин аны бер очратырмын дип уйлаган идем, тик менә бу рәвешле түгел. Кара әле. Шул Зиннур булдымы соң ул? Опа, мин аны меңнәр арасыннан таныйм. Күр инде, студент чакта. Йолкыш кына бер авыл малае иде. Булыр йолкыш. Күрмәдеңме нинди яшьле нәрсәне яртып килгән? Бөтенләй яшь шул. Әтисе кебек кешегә тагылмаса, Кемнән? Ә менә Зиннурдан мондый нәрсәне көтмәгән идем. Сеңлем, син нәрсә? Әллә син аны үзең кебек, ничә еллар сине сагынып, күз яшьләре түгеп яшәгәндә булырсыңмы? Ирләр бит алар акча керсә, хатын-кызны перчатка урынына алыштыра. Апа, Зиннур бит андый түгел иде. Иде. Алайдар, әзірәк сыңарам. Не поверишь, фотосалонға мініп барам. Яқ инде, индері бит. Әйе шол, ауызыңны өлшеп ашмасаң, шулай болай екен. Әйе. Алай индері, мен келіп жеттім. Сен қайда? Әгәр самолетым булган булса, күптән шунда утырыр идем. Камил, мин сиңа бая 40 тапкыр шалтыраттым. 1 сәгать кем беләндер сөйләшәсең? Индері, сен қайда дейм? Кайда булсын? Пробкада. Ужас. В лучшем случае ярты сәгатьтән килеп җитәм. Чо, мен сені қазір ярты саат көтіп отырға тиеш төледі. Бұлай да тренировка сыңарам. Ну көтептер. Әйт, біраз гына сыңа кала деген. Біраз гына. Камиль, и так обидно. Шундый дорогой макияж ясаттым. И чо? Хәзер битне жуып, йокларга ятарга, что ли? Менің вақытым yok. Башка көнне дә килергә була бит. Камиль, дорогой, пожалуйста, ачуымны чыгарма. Көт мине. Просто жди меня. Елмаябыз. Улыгыз шундый сөйкемле. Кешедән ятсына торган иде. Сезне шундый ук үз итте. Шок каттым. Хәзер монда. Әнисе дә елмая. Камил монда карыйбыз. Камил, бәгърем, киләсеңме безгә тагы? Киләбез. Киләбез, улым. Шушындай сөйкемле апай янына тагын киләбез. Айбысы, син күчтәнәш. Ярыйдыр бит. Ярый. Улым, апага рәхмәт әйт. Рәхмәт сезгә бик зур. Яшь кенә булсагыз да үз эшегезне яратып эшләгәнегез күренеп тора. Сезгә рәхмәт. Тагы килегез. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Бер мороженое өчен күпкә китмәдеме? Бу нинди фокус? Фокуссыз гына. Фотосессия. Монда маймуллана торган урын түгел. Миңа хәзер кеше килергә тиеш. Менә сәгать 6-га язылган. Бәлки ул кеше миндер. Әгәр фамилияң Шамсина булса, рәхим ит.
Мен башка фотографны чакырам. Аркылы-торкылы төшерсен. Мин башка фотограф төшергәнне теләмим. Администраторын чакыра аласың. Рәхәтләнеп, жалт сыйдырма. Әминә, сине алтыга язылган көз шалтырата. Бераз сынарам, пробкага электем ди. Сез фотосессиягеме? Бәхетегез, ширатсыз гына төшә аласыз. Былай яна ел алдыннан бездә бум. Әминәнең кулы бик җиңел булды. Самое главное, искиткеч талантлы. Син беләсеңме кем? Кем? Үз-үзеңә гашык Нәркис. Бәлки. Башкаларны үз киңгә биетергә күнеккәнсең. Бәлки. Хәзер мин сине биетәм. Чыршы янына бас. Юк, креслога утыр. Миңа кара. Читкә кара. Миңа кара. Елмай. Туры кара. Бас. Читкә кара. Елмайма. Нишлисең син? Синнән мастер-класс алам. Тырышма. Синдән барыбер фотомодель чыкмый. Беләсең килсә, минем кебекләр бармак белән генә санарлык. Фотоаппаратны күрәсең дә, ясалма буласың. Куркып каласың. Әйе шул. Яратмыйм мин фотога төшәргә. Менә шулар. Нишлисең соң син монда? Белмим. Бәлки җүләр булгандыр. Монда бит рәхәт. Шаяртырдай булсаң, чыгып кит. Фото кирәк булса, кешечә кылан. Миңа кара. Читкә. Нишлисең син? Куркынычка якынрак килсәң, артка чигенәде бит. Бәлки мин дә фотоаппараттан курыкмаска өйрәнермен. Күрсәтәсең әле. Шуйма? Шуй. Гафу итегез. Нишлисез сез монда? Фотосессия. Камил, син нишләп монда? Мин монда эшлим. Ярамыймы әллә? Һәм мин сиңа фотога төшергә дип килдемме? Да. Бу салонны ниндидер шабашник студенткалар эшли торган дешевка дип уйламаган идем. Камил, сине дә уңайсыз хәлгә калдырдым, гафу ит инде, пожалуйста. Алай карама инде. Гафу үтендем бит. Әйдә киттек моннан. Казанда приличный салоннар бетмәгән әле. Kızım, исәнме? Ни хәлләрең бар, әйбәттер? Мин сине бүген төштә күрдем әле. Әйбәт, әни, әйбәт. Сез ничек? Әллә авырыйсыңмы? Йөзең качкан бит. Юк, кызым. Арыта бу арада эш күбәйде. Яңа ел алды бит. Кичә дә кәефең юк иде. Сизәм бит мин. Менә сиңа кирәк булса, кызымның шул кадәр сизгер икәнен белмидем. Сезне сагынам, кызым.
Кішкенәләремне кышып сөйәсем килә. Узак карак кайтсагыз соң. Ой, белмим әни, ничек булыр. Без кайтмасак, сез килерсез. Күз күрер. Камил, Work and Travel программасы белән ярты елга Америкага китәм дип тора әле. Иткәндер? Бер китсә, кайтмый ул аннан. Студентларның күбесе шулай 3-4 айга дип китә дә. Ай, кызым. Авызыңнан җил алсын. Сине дә әллә кая китсен дип үстермәгән идем. Әллә кая түгел инде, әни. Син дә сагынасыңдыр. Сагынып утырга вакыт юк. Балаларны килеп вакыт үтә. Балалар дибез шул. Ничек? Анда Казанда кардыр. Кар, кызым, кар. Халык яңа елга әзерләнә. Салкындыр инде. Урам салкыны нәрсә ул, кызым? Җаның туңмасын. Менә анысы куркыныч. Лондонда бүген көне буе яңгыр ява. Өйдә чәй эчеп кенә утыра торган көн. Чәй дигәннән, әйдәле, кара каршы чәй эчеп алыйк. Бер көнгә төсле. Әйе. Ә мин алдан әзерләнеп куйдым. Менә тәмле печеньелар алдым. Кофе ясадым. Мин дә Линиза апайың кайтуына тәмнешкеләр алып кайттым. Син яраткан чәкчәгем дә бар. Чәкчәк. Мин яраткан. Әйе, кызым, хәзер. Kızım. Hı? Kızım. Hı? Neydi? Kollarımdan bağıp yoramaz, sıramaz nişik deyip hali. Məhəbbətni izləb, jılı izləb, uçlarımda uşaq yaqqan əli. Məhəbbətə tabınğanlar minəm xəlli bəlki anlar. Aq buranlar qışanda jılı izləb yeri canlar. Aq buranlar qışanda jılı izləb yeri canlar. Məhəbbətə tabınğanlar minəm xəlli bəlki anlar. Aq buranlar qışanda jılı izləb yeri canlar. Aq buranlar qışanda jılı izləb yeri canlar. Aq buranlar qışağında jılı izləb yeri canlar.